Бертекле культуралар оңышын жиып, урып жиюға бір ой шамасы уақыт қалып бара. Республика икмәгінің күләме һәм сифаты Орлық фондының сифатына бәйлі. Ни шәшсәң, шуны урырсың, деп халық юққа гына әйтмей бит. Шәшүлек Орлықны махсус хуҗалыклар да игәләр. Шуларның берсе Тукай районының Сәйдәшев исемендәге авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативында беренче ашлыкны кабул итүгә әзерләнәләр. Сәйдәшев исемендәге хуҗалыкта ашлыкны югалтуларсыз җыеп алып, саклауга урнаштыру өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Уҗымнар мул үскән, урып җыйгач чистартып киптерәләр. Заманча ындыр табыгы тәүлегенә 60 тонна ашлык эшкәртеп урнаштырыла. Уңышның яртысы фуражга, икенче яртысы икмәк күмәч пешерүгә тотыла. Уңыш мул булыр дип көтелә. Май-июнь айларында һава шартлары уңай булды, әмма иңеннәр сыңарып өлгәргә мөмкин. Хуҗалыкларга семена сатабыз, ул саткан семенадан хуҗалыкка күп кенә табыш алабыз. Инде ул дип әйтим, зарплата түләгәндә дә товарный зерно сатсаң бер бәядән була, семена сатсаң ул кыйбатрак сатабыз. Инде ул семена сату җиңел эш түгел, аның өчен җаваплылыгы да бар. Хуҗалыкларга сатасың икән, әйбәт семена сатырга кирәк, саталмасаң аның сонун жооп та берәсе була инде. Аның тиешелеше дә булырга тиеш, аның чисталыгы да булырга тиеш, уңышы да. Хуҗалыкта 6000 гектардан артык сөрү җире бар. Будай, арпа, борчак, рапс сигәләр. Авыл хуҗалыгы предприятиесе ырлыкчылык белән шөгыльләнә. Башка хуҗалыкларда да ырлык белән тәэмин итә. Югары уңышлы сортларны гына алып, сайлап алып без сатабыз. Менә бүгенге көндә шушы делянкада безнең сынау үтә сортлар. Институтлардан алынган элитный семинадан безнең килеп һәр вакыт консультациялар биреп торалар. Алар белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Бик зур рәхмәт аларга. Биредә сөтчелек тармагы да үсеш алган. 2500 мал исәпләнә. Шуларның 750-се савым сыерлары. Һәр сыер уртача 28 кг сөт бирә, уртача тәүлек савым 20 тоннадан артык. Шәшүдән соң авыл кешеләренә ял итәргә туры килмәгән. Күп еллык үләннәрнең беренче катын шавып бетергәннәр, икенче катка әзерләнәләр. Август башында бары көчне бертекләр уңышын җыеп алуга юнәлтәләр. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Татарстан яңалыклары, Тукай районы.